Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Hayırlı kич, hürmetli milletteşlerimiz, yılap aralarını yakın edip gelgen kadirli dostlarımız. Sevmisiz, hürmetli əbiyeler, əbi babaylar, kadirli balalar. Көз ашып йомганчы bir yıl узып та китте. 2020 елда Җәлил укулары 2нче халыкара әдәби бәйгесе безне кабат бергә җыйды. 2020 ел илебез һәм республикабыз өчен мөһим вакыйгаларга бай ел. Быел Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел тула. Илебез бөтен Россия халык санын алу чарасына әзерләнә һәм бөек ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын каршылый. Җиңү кояш балкый bir битеңдә моңсу ай һаман, bir күзеңнән шатлык нуры сибелә, bir күзеңнән әше яшь тама. Хөрмәтле тамашачылар, ял кырында ятып калган батырларыбыз алдында без һәр вакыт бурычлыбыз. Бүгенге кичәдә безгә тыныч, бәхетле тормыш бүләк иткән сугыш һәм тыл ветераннарыбыз бәйрәмебезне тамаша кыла. Хөрмәтлеләребез, без сезнең алда баш иябез. Зур рәхмәтебез һәм тирән ихтирамыбыз сезгә. Җәлил укулары 2нче халыкара әдәби бәйгесендә 6000 катнашучы үзенең көчен сынап карады. Һәм бүгенге тантаналы чарабызга аларның иң-иңнәренә сайлап алынды. Ялкынлы алкышлар белән Җәлил укулары 2нче халыкара әдәби бәйгесенең 3нче дәрәҗә лауреатларын сәламлыйк. Җиңүчеләр, сәхнәне түренәрәк итегез. Әфризунова Динә, Светлана өлкәсе. Низамутдинова Юлиана, Азнакай районы. Рәхмәтуллина Элеонора, Оренбург өлкәсе. Зәйдуллина Әбилә, Әлки районы. Хөсәйнова Рания, Кукмара районы. Фафина Ралинә, Башкортстан Республикасы. Хәмитова Динара, Казан шәһәре. Григорян Гор, Лаеш районы. Юрджи оглы Самира, Чиләбе өлкәсе. Петаева Ангелина, Бөгелмә районы. Мельник Валерия, Чиләбе өлкәсе. Кәримова Асилә, Теләше районы. Латыпов Нариман, Азнакай районы. Фафина Зәлия, Әтнә районы. Вәлиева Алинә, Актаныш районы. Терентьева Ксения, Әлки районы. Алтынов Никита, Казан шәһәре. Гыляжева Азалия, Башкортстан Республикасы. Әхмәт Шиназилә, Казан шәһәре. Апас районы, Каратун урта мәктәбе, Илһам түгәрәге иҗат төркеме. Шаянкай 4нче катнаш төрдәге балалар бакчасы иҗат төркеме. Көчле алкышлар. Лауреатларыбыз. Җәлил укулары 2нче халыкара әдәби бәйгесенең 3нче дәрәҗә лауреатларын тәбрикләү өчен сәхнәгә күренекле татар шагыйре, республикабызның Габдулла Тукай, Муса Җәлил исемендәге премияләр иясе Газинур Васип улы Моратовны чакырабыз. Рәхмәт итегез,
milleteşler, her bir halk özünün diginde şahslarına sığınıp yaşayıp, onlar bilen doğrulanıp, hürmet kişiler. Bizden millette de onday şahslar bir hesap. Elbette olanın birisi hem belki dünyada en bilgilisidir. O elbette bizden Musa Celil. Musa Celil hem Celilçiler batılığı o ihtimal kişilik tarihinde dinlersiz batılık öneridir. Onday batılıkını kılgan bütün kalem ehilleri belki dünyada yoktur. Hem bizden halk gibi soğuşta, bir soğuşta şu kadar kalem ehlin yoğaltkan başka halk da yoktur. Allah'ın isebi bu listeler bilen iseblenen. Eğinde şu sanga Priz yıllarında şehit etken, canları kıyılan yazışı şairlerimizi de isetlesek bu kıtış kış son bulup çıkar idi. Mine şu Celil okullarında biznin Vəsi'nin bir küp tübeklerinden zinalgan şekillerden kilgen yaş dostlarımız çıkış yasadı. Onlar Celil şiirlerin türlü dillerden yankılattılar. Onlar soğuşta şehit iken Fatih Kerimlerini iskep sürdüler. Onların icatını iskep sürdüler. Hem bina kalsa onlar şu Celil okullarında katlaşıp bir de iyilikli amel kıldılar. Böylesiyle onlar bizim kıvlığımız bulan hem Suğuş yıllarında şehit gitken kalemdeşlerimizin büyük Celillerini, Fatih Kerimlerini, Sivat Hakimlerini, elbette Sivat Hakim'in de konser Suğuş'ta ele bulmadı. Şularının isimlerini iska aldılar, yol ettiler, alanı zorladılar. Onlar her parçası üzerinin ona dilinde şiir okup ona dilin, üzerinin ona dillerin zorladılar. Hep ola şu şiirden aşağı, şu ihlas kumundan etilgen, silingen sözler aşağı bizden bu günlükli şehitlerimizge yoktu ruhlarına dua kıldılar. Onların iflastan etken sözleri bizden Celillerinin, Fatih Kerimlerinin ruhlarına dua bulup varıp erişkenleri şarabız. Şimdi bizim genç milletteşlerimiz, gençlerimiz her vakitte da üzerine dünya göre başlamışlar. Bizden, milletimizden ululuk, onun telip ululuk hem ota babalarımızın ruhların yok idi ululuk yaşatlar degen diren şanışla olabız. Rahmet sizge. Hazır Kumet fotoğrafçı. Oңашлар sizge. Yanadan yana bu daryolarga nasip olsun sizge. Kelesi yıllarda uchrashganga qadar rahmat sizge.
жинап аналарны, балаларны кыргаттылар. Казыттылар шуқыр, әүзләре шиттән көлеп карап тордылар. Аннан соң шугар кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямсыз, бакыр күзле исерек майор өскә калкты. Көн яңгырлы иде. Берсе этә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк. Бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек үкси яшен түкте ярсып җир ана. Үзем күрдем ничек моңлы кояш болыт аша җиргә үрелеп үксеп үтте үксез балаларын соңгы кабат кысып, сорып. Нәфрәтеннән, йөрәк ашасыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кечкенә бала яфрак төсле калтыранып, төелеп яшенеп, анасының итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына, нәни күңле сизә күрәсең. Атталар бит әнием, җибәр әнием, килми үләсем. Ана иелеп ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын күкрәгенә кысты. Һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңарытылды. Ачы тавыш өзде йөрәкне. Мин яшисем килә, әнием, җибәр, әнием, җаным, бәгърем кирәкми. Курыкма, балам, хәзер бетә. Йом күзеңне, күзең күрмәсен. Түз, балам, хәзер авырттырмаста. Бала җитәргә җиргә күммәсен. Бала йомды күзен. Ак муеныннан кызыл тасма төште салынып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күк күкрәде кинәт, җил сызгырды, җир елады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар. Нишләдең син, җирем, нишләдең? Әйт син миңа миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле, күрдеңме тик бер кат үз гомреңдә мондый хурлык, мондый вәхшәтне? Күтәр илем хаклык байрагыңны, буяп илнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана каны. Бала канын эчкән бәхшигә. Сезнең алда Муса Җәлилнең вәхшәт шигыре белән Ырымбур өлкәсеннән Ләйсирә Ниматуллина булды. Алкышларыгызны кызганмагыз. Рәхмәт. Әлеге әсәр бәйгебездә иң яшь укылган шигырь дип ачыкланды. Заманчалаштырып әйтсәк, бу катнашучылар арасындагы иң популяр шигырь. Әлбәттә шулай, Зөлфия. Ләкин өстә менә шуны да әйтергә кирәк. Муса Җәлилнең «Ышанма», «Бүреләр», «Мапмай», «Сәгать», җырларым кебек үлемсез шигырьләре дә вәхшәттән калышмадылар. Шулай ук Җәлил укулары әдәби бәйгесе барышында иң күп җиңүчеләр бирүче җирлекләр дә ачыкланды. Чиләбе өлкәсеннән 10, Ырымбурдан 3, Татарстан Республикасының Актаныш районыннан 5 җиңүче. Афәрин! Инде сүз саннарга киткәч, шуны да әйтеп узасы килә. Быел бәйгедә Казан шәһәреннән генә дә 1086 кеше катнашты. Шуларның 7-се Җәлил укулары җиңүчеләре. Һәм менә шушы 6000 катнашучы арасыннан 70-кә якын иң-иңнәрен сайлап алу
Безнең жюри әгъзаларына ай-һай җиңел булды микән? Хөрмәтле тамашачылар, шушы урында Җәлил укулары 2нче халыкара әдәби бәйгесенең мәртәбәле жюри әгъзалары белән дә таныштырып узарга рөхсәт итегез. Менә алар. Газинур Васил улы Мурат, күренекле татар шагыйре, журналист һәм публицист, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, республикабызның Габдулла Тукай, Муса Җәлил исемендәге премияләр иясе, Татарстан Язучылар берлегенең Гаяз Исхакый исемендәге әдәби бүләге лауреаты. Хәмдия Рәис кызы Идрисова, Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе, Россия Федерациясенең халык мәгарифе отличнигы, Россия Федерациясенең халык педагогы билгесе иясе, Татарстан Республикасының атказанган социаль яклау бүлеге хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Ленар Миңнемәһин улы Шәйев, күренекле татар шагыйре, журналист галим, Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире, Муса Җәлил исемендәге республика бүләге лауреаты. Эмиль Мансур улы Талипов, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстан Республикасының атказанган артисты, Муса Җәлил исемендәге республика бүләге лауреаты. Резидә Нурислам кызы Сәләхова, Кәрим Тинчури исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисасы, Муса Җәлил исемендәге республика бүләге иясе. Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесенең жюри рәисе, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Әсхәр Шафиq улы Шакиров. Алкышлар! Зөлфия, тамаша залында утыручылар түземсезләнеп, икенче урынга лаек булучыларның исемнәрен әйткәнне көтәләрдер инде. Димәк, сәхнәбезгә Җәлил укулары 2нче халыкара әдәби бәйгесенең 2нче дәрәҗә лауреатларын чакырабыз. Рәхим итегез! Шәмсетдинов Азамат, Яшилүзән, Ибрахманова Энҗе, Чиләбе өлкәсе, Муллагалиева Диләрә, Балкаш районы, Нигъматуллина Рәйсирә, Оренбург өлкәсе, Низамов Ринат, Мөслим районы, Заһидуллин Искәндәр, Саба районы, Асадуллина София, Бөгелмә районы, Денис Селезнев, Чиләбе өлкәсе, Нураева Гүзәл, Пермь крайы, Йындан Айгөл, Тыва, Сәнигуллина Аделина, Яршаллы шәһәре, Исмаил Эмир, Казан шәһәре, Миңнуллина Азали, Бөгелмә районы, Ондар Шәнне, Тыва, Габидуллин Ринат, Казан шәһәре, Минхажев Нияз, Самар өлкәсе, Хайретдинова Гөльяс, Актаныш районы, Абдулазизова Анжелика, Чиләбе өлкәсе, Руденко Юлия, Чиләбе өлкәсе, Козлова Альбина, Самар өлкәсе, Вәлиев Гүлдан, Актаныш районы, Камалов Самат, Минзәлә районы, Чаллы шәһәре 57-нче гомуми белем бирү гимназиясе иҗат төркеме, Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогия көллияте иҗат төркеме. Бәйгебезнең 2нче дәрәҗә лауреатларын тәбрикләү өчен жюри рәисе Әзһәр Шафиq улы Шакировны чакырабыз. Әзһәр абый, сәхнәгә рәхим итегез. Әзһәр абый, исәнмесез, хәйрле кичләр. Aziz milletteşlerim, yoldaşım bir provka, kilesi kişiler gelmiş kaldı. Eli turalar var yolda. Şuna göre kömülünü düşürmüşü, bana bu yıldan halka bir güne söylesin diye. Elbette şu balalarını zorlap kilgeniniz için, alarını hürmet etkeniniz için, benim en zor rahmetim sizge.
карагач, юк, татар әлі бітмеген. Аны бір нешікте бітіре алмастан деген уй, фикір жанға көңілге келе. Рәсейнің bütün пішмапларынан татар балаларының татар şiirlerin, татар сүзіне, татар şiiriyetine hürmetin anlağandan soң, benim көңілімдегі bir fikir tudu. Mine şuşunday balalarını terbiyelegendegine şin tatarlar bulaşar. Şin tatarını görəsiniz kilse, mine şuşu balalarga qararız. Mine var. Şuşu balalar bizdige örnek görsete, özünün tili hem şiiriyetini anlağı bilen, halkını zorlağı bilen, sözümünü neslen tanımlayayım. Eğer de biz mine şuşunday balalarını zorlap, hürmet edip, alarını üstürmesek, gelecekte alarının көңілінде tatar olgan işine tügül, öz tilin bilgen işin, özünün halkın anlagan işin, gelecekte alarga biz kolumuzdan kelgençe yerden itiretiyiz hem yerden itecektir. Cancanır uy, мен міне аларны тыңдайым, әйе, мен не işlerге білмеймін, аптырайым. Қоян шундай балалар туа, қоян шундай аналар тәрбиелегендер, қоян шундай оқытушылар. Мен ойлаймын, міне шундай зор бәлгілерде шын талантлы балалар ашылар. Сөзімді шынымен танылын балалар. Мен сізді тыңдағанда жаным көңілім білән нәп-нәп өзгізін отырдым. Шуңа көре сізге барыңызға да бик зор рахмет. Сөзімді шыны білән тамамлайым. Келешекте де, әлбәттә, міне бұл бәйге дәвам етуге тиіс. Һәм шанам дәвам етугедер. Hubert Hoppe. Big zo'r rahmat sizga. Big zo'r rahmat. Kelasi uchrashuvlarga qadar Uğurlar sizga.
Зур рахмат сезге. Узган елдан айырмалы буларак, быйыл җәй укулары бәйгесенә яңа номинациялар өстәлде. Биредә катнашучылар татар милләтеннән булган якташ фронтовик язучылар әсәрләрен татар һәм рус телләрендә ялгыз яки коллектив белән укып сөендерделәр. Быелгы тантанабызның тагын бер матур үзенчәлеге бар әле. Бәйрәмебездә Бөек Ватан сугышы батырларыбызның дәвамчылары, сөекле кызлары һәм улларының катнашуы безнең өчен икеләтә шатлык. Язучы Абзал Шамовның кызы Әлфия Шамова. Шагыйрь һәм публицист Тибгат Хәкимнең улы Рафаил Хәкимов. Драматург Риза Ишмуратның улы Рафаэль Ишмуратов. Хөрмәтле тамашачылар, иң дулкынландыргыч мизгелләр. Сәхнәдә Җәлил укулары 2нче халыкара әдәби бәйгесенең 1нче дәрәҗә лауреатлары. Җиңүчеләр, сәхнәбез түренә рәхим итегез. Кәримов Сәид, Күләче районы. Бимергалиева Ясмина, Яршалты шәһәре. Кирамов Шамил, Әлмәт районы. Набирова Илнара, Оренбург өлкәсе. Гыйбадуллин Илнас, Чиләбе өлкәсе. Турлов Нияз, Казан шәһәре. Бекматова Әдилә, Мамадыш районы. Сәләхов Ләйсән, Актаныш районы. Юнусов Никита, Менделеевск районы. Изюмов Никита, Баулы районы. Разбишкина Ольга, Чиләбе өлкәсе. Левшина Анна, Алексеевск районы. Әхмәтҗанов Рамазан, Әзербайҗан. Каимов Данис, Казан шәһәре. Исмаилов Нурлан, Яршаллы шәһәре. Кәлләметдинова Рәзилә, Әлмәт районы. Зимина Анна, Алексеевск районы. Тучибаев Илфат, Җиләбе өлкәсе. Абдиева Алинә, Чиләбе өлкәсе. Актаныш районы Зөбәер төп гомуми белем бирү мәктәбе иҗат төркеме. Минсәлә шәһәре гомуми белем бирү гимназиясе, Сәйяр театры төркеме. Көчле алкышлар. Менә алар, бәйгебезнең төп батырлары, нәфис сүз осталары һәм тирән фикерле каләм ияләре. Җәлил укулары 2нче халыкара әдәби бәйгесенең 1нче дәрәҗә лауреатларын тәбрикләү өчен Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Закиров Ринат Зиннурлын чакырабыз. Рәхим итегез, Ринат Зиннурович. Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачылар, бәйгедә катнашучылар, җиңүчеләр. Беренчедән мин сезне барыгызны да бүгенге быелгы бәйгенең 1нче урынын алуыгыз белән котлыйбыз һәм әлбәттә сезгә уңышлар телибез. Бу безнең яңа проектыбыз, әле икенче генә кабат үткәрелә, ләкин аның киләчәге зур булачагы бүген сез күреп торасыз. Чөнки халкыбызның тел саклауда, гомумән бердәмлеген ныгытуда мөмкинлекләр бик киң түгел. Мәктәпләрдә татар теленең хәлен сез үзегез күреп торасыз. Шуңа күрә дә менә балалар арасында, ата-аналар арасында, укытучылар арасында шушындай бәйгеләрнең күбәя баруы ул табигый. Бу халкыбызның шушы эшләргә җавабы дип саныйм мин. Чыннан да безгә шушы милләтебезнең иң биек нокталарына җиткән шәхесләребезнең батырлыгын әлбәттә горурлык хисенә әйләндерү бик мөһим. Халкыбызның горурлыгы ул бердә юктан үзеннән тумый. Менә шушы бала чактан әлегә хәтле
bu dünyaya kilip yaşap gitken şahıslarının icatlı, tırmışı, alanının kılgan amellerine kişiler bağlar, üzerinin bayaları girerken elbette şu gururluk hissi bağlarda patriotik hisler terbiyeli. Bu milletinin birdemliğini terbiyeli. Bizge bu eybirler dikkat etmeyin. Mene görüp durasız. Zallar, mınday bütün ilden jıyılgan bağlarının kavuşunu işitirge elbette zallar kulu buluğa teşkil sanıyoruz biz. Çünkü bu vadi eybirler tübür. Mene şu bağlar gelecekte bizden istafiyatını kabul edip milletimizni saklarga yaşatırge hem Allah'a varga işler. Bizning giroylarının batırlığı dünya küleminde dan kazangan batırlık. Nemis faşistlarının imperiya suda tarafından hüküm etilgen kişiler küp tügül, onlar yüzgere tutmayın. Bütün dünyadan bu bir Resey ilinden tügül, Sovyetler Soyuzu'ndan tügül, bütün dünyadan şu 50-60 kişiyle başın çavup eziyor arkalı hüküm etilgen imperiya sular tarafından. Bu indi en yuvarı ceza degen söz. Bu bütün dünyada şulay sanala. Hem elbette bu bizning 11 Tatarının Celil bilen birge 11 Tatarının ne derecede faşistlarla üzerinin korkunç ikenin bulgan rastlayı. Faşistinin şuşunday gaskeri, şuşunday atlaşınday suğuş maşinası şuşu 11 Tatar aldığında diş tutken olarını yok etirge mecbur bulgan. Mene şuna göre bizge şuşunday batırlık kılgan şahıslarımızны kim günden tarihimizde kalgan büyük şahıslarımızın isimlerin her vakit bağlarla jitkirip, biz alarını unutmayacak. Her daim şuşu zor zamlarda, gururlanıp otururluk zamlarda yangıratırlar kirek sanıyım. Hem bu şulay bulacak da bu belgelerinin kingeye varılı, bu belgenin yıldan yıl katlaşıcılar arta varılı, atanalar arasında buna ihtibarının arta varılı şu turda sileyim. Gelecekte de şulay birden bulduk, birge bulduk. Halkımızın giroyların zorla, bu yılgı yıl Respublika'da içinde, ümmet ilimiz için pek üzünçelikli yıl. Cingü'nün 75 yıllığı, Tataristan'ın 100 yıllığı, bu yıl Tataristan'ın prezidenti sayıları ötecek. Şuna göre bizge bu yıl birge jıyılıma da, sirleşinge de, kengeşinge de doğru gelecek. Elbette biz birden bulmanda biz bu sınavlarını uğuşlu öterimiz. Uğuşlar benim sizge, azim işlerge, dan, rahmet sizge, rahmet olursun. Hazretimiz foto. Mınalar, jingmişler. Uğuşlar sizge. Rahmet. Kırgızsın. Kırgız. Roy. Zofia. O'zingga bir so'rov beringlar. İyi. Sen baxtlimi? Baxtlimi deyip, Başakta senin elinden indiğimine, baxtlarga o'tib kiradigan so'rovlar berasan Zofia. Javob berishga oshiqma. Bugungi kechamizning ikkinchi bo'ligiga qarag'ach aytirsin. Qadrli tomoshabinlar, sizning e'tiboringizga frontavik yozuvchilarning yoqti istaligine bag'ishlangan adabiy muzikal chin borliq qurilishini taqdim etamiz. Birida siz frontavik xatları, ekranda ko'rinakli rassam Haris Yakupovning tinish turmushda ham frontda ijod etilgan rasmlari beygimiz yumushilarining shig'ishi bilan huzurlanasiz. Bu chin borliqning ismi G'odiy. Ammo tiran baxt. Bilesizmi? Turmush u narsa. Bilesizmi? Baxt u narsa.
Юхқа бірлеше, ел үстіне гісуар нұр шеше, илле шатуанша, гірлеше, шуай туа, шуай мін еше. Білесің, бәхет ойнаса, іштен көңілім жырлап жіберсе. Білесің, бәхет ойнаса, юлда бетіне толқын жіберсе. Білесің, бәхет ойнаса, кіші сиңа рахметін айтса. Білесің, бәхет ойнаса, ізің қаусын, өлсең де гәрше. Нәрсесін ол бәхет. Әркім өз-өзіне шушы сұрауына береді. Кімдір бәхетіне рухи байлықта, кімдір сау-сәлемет нұрда, кімдір достар көмекте, махаббәтін табуда, ғаиләдә, хезмәттә, әти-әнисе, туғандары исән булуда, maddi yoqdan tətbiq edildə görə. Onlar bir-birisi bilan tutaşıb, bəxt şirkət təşkil edir. Çindən də, kişi ömrü boyu öz bəxti üçün güləşib yaşayıda haqlı. Bəxet, kiçkinə şaqda bəxet üçün көп керекtir. Көпті яқты қияш, әжерде әнейінің жылы қоллары, назлы даушы.
Екінші жақта бақыт үшін көк керек. Көкте яқты қияш, жерде якын достар һәм бірінші махаббатыңның назлы тауышы. Менә шул бақыт деген төшенчәнең бөтен булганы. Min de sizden şunda miskin
Kızım gitti. Min de şu hallikten düz almışa yürek yanığa, ni kızık barmaya yaşavurdan deyip aptekala gittim. Ah! Yarsı vardım. Hiç boş kalmadı bu benim varlığım. Alıp kayttım diye aptekadan bir kuvvetli tımav aldım. Min görmedim artık nakşılarını. Tımav bitti. Gayşkanım doldu. Güçlü buldular o. Yigit kuvveli iki şirden birge katıldı. Yaşlık bitti. İndi vartayıldı. Yaşım hazır şitte. Aşıkta. Dilesem de hazır elek mi var? Bir tımavullığına ayşattı. Ey de vay kuşam! Үшін көп керек. Елге тынышлық, янында сау сәлемет балаларын һәм сөйгәнеңнең назлы тавышы. Менә шул бәхет дигән төшенчәнең бөтен булганы. Мой век, меня ты не обидел, мечом своим не разрубил. Благодарю за все, что видел, за все, что славил и любил, и за призвание поэта, за все родные имена, за то, что именно вот это с рождения Родина дана, за чудо, чудное такое, за счастье жизни и любви, за жизнь и смерть на поле боя, и воскрешения мои, за восхождение и восходы, за поклонение и полон, за вдохновение и высоты, и за восторги, и за стон, за то, что это все не древность, мой день живой и голубой, за то, что есть во мне потребность так разговаривать с тобой. Жылның 22 июнь тамында фашист илбасарлары соғыш иғлан итмичә Советлар Берлегенә басып кереп, тыныч илебез өстенә меңәрләгән бомбалар ташлыйлар. 1418 көнгә сузылган кан куйгыч сугыш шулай башланып китә. Бу 1418 утлы көн һәм төн халкыбыз җилкәсенә авыр йөк булып ята.
Soğuşunun en birinci günlerinden көп sanlı başka millet halkları bilen bir retten Tataristan iri-yigitleri hem kızları ilini saklaşılar sahnaması. Yol kırına Respublikamızın 700 bin'e yakın kişisi çıkıp gider. Onlar arasında Tatar ilinin yalkınlı icra ehilleri, yazıcılar, şairler, jurnalistler, ressamlar, kompozitörler de var. If a soul tackle take, and the thing tackle dash, to defend right from and to strike at the reach. If a tyrant and Buddhist, my weapon full flesh. If fought of the lions of my friends, I could hitch. If I fought on the head, I was strong and brush. If I fought in my part, hit the metal will teach. If my bosom were pierced by zero glass, if an enemy slap in the heart of the back, and the death will not let me rise from the ground. If it beats me down with a feedback of lion, I will deal with red toy and beach combat to fall. I'm a death of the hero battling soul. Focus, friend, take a ride from the mountain front. For freedom, your life, if need be, sacrifice. Yoluk bulgap uzatıp kaldı meni güzel. Sağ yerip kayıt dedi, mina tüpöp korulğan kara kızlar. Ballam kaldı neni kulun sildi, müleyim karap gitken yılımdan. Kızılım kaldı kuyu kök şeşekler. Hoş diyen kök, mina bulunma. Kaldılar emin yıllar boyu kanlı kırlar geçtim Irak'ta. Sandıgaçlar davuşan unuttum min. Dup yağmur var kınakta. Ömrümde ette arışmadım. Ateş suyanmadım, kızgandım. Şıpşıklarga hatta taş atırga. Susamamlar idi kullarım. Her milletni özüme yakın gördüm. Her milletni dost dep karadım. Nemis halkın büyük kulturalı dostlar etine sanadım. Hazırında faşist yerine uçkan nefret kayni kanımda. İlime basıp kırgan faşist için avtomatım yerden kolumda. Bu hissімнің тупаслығы түгіл. Қан сүйімім түгіл bu benim. Hanşerленip pişirap kulun kesу. Nakası bu büyük ilimnin. Atılandım atanımı dilime, kitleme girman şiirine, girman şiirine bana uğrem, elle kaytam elle ulem, girman şiirine bana uğrem, elle kaytam elle ulem. Sarı koyuş dilimi geller bizim vatalar dağına. İrden dursam iki kızım sizin yoklar dağına. İrden dursam iki kızım sizin yoklar dağına.
Urmanlardan urmanlara kimiler küper salvanlar ve soyulurlar da sarmaydık saraymasını balvanlar ve soyulurlar da sarmaydık saraymasını balvanlar. Kızım, niçin bana hasretle baktın? O ayrılık çağı, bir daha anı. Belki hissettin ki atanın canı həzrətdən üzülüp kaldı yanında. Gülüm, sezdim mi ki senden ayrılmak ezelden acıdır, ölümden beter. Dolmuş bir buluttur atanın könlü, bir cəmiyə bəxtdir dolmuş könüller. Mənim həyatımın kimlə düzüsü, anam, gözəl anam, gülüm bir də sən, məncər bu əbədilik bu an gündüzü bizə verməmişdir bu böyük vətən. Əllər baltalı, dişlər qanlı, vəhşilər soxuldu bugün şən yurda, qala bilərdim bir kənarda mən, ölüm, dirim adlı bu vurxavurda. Min saklarım, yürek kanım bilen, ilimni hem sizni oppağım. Şatlanırmın görüp her dam sayım, özüyümde şulpan kalıp kanım. Mengi sönmez minim kanım bilen, şirge duvan yoktu şulpanım. Sila birip, yürek didişimde, min görümde tыныç yoklarmın. Yon yıldızım, yoktu nurlarında şoğuldırıp minin ömürünü. Senin bəxtin için hiç sızlanmay, karşı alam, kılıp ölemni. Hoş appağım, al sultan atkanda, nurlar sebep şulpan, kalıpkanda min kaytarmın sena. Жиноданым, автоматым булыр арқамда. Біз оталы қызлы қауышырбыз. Еш аралаш күліп, шотланып. Хам қарарбыз елде. Дауылдан соң моторланып, ол дамытқанып.
алар безнең илгә нихәтле авырлык, ничаклы үлем алып килделәр. Без алга барабыз. Исеме авыл, кайчандыр шаулап торган яшел бакчалы авыл. Чынында, авылның бары тик исеме генә калган. Анда йортта шаулап торган бакча да күренми. Бары тик туп астында исән калган мәче балалары гына хуҗаларын югалтып, игенәк аш йөриләр. Бәрәмсәдән генә калган колхозчылар каршы алалар, алар аш, ялангач, йөзләре көзге яфрак сыман сары, аякларын көч-хәл белән генә атлыйлар. Әйе, сугыш. Шулай да Гази яшисе, күкрәп яшисе килә. Помнится, день тот был хмурый. Моросил дождь. Вокруг лежали белорусские земли. Несжатые хлеба печально склонились колосьями до самой земли. И всюду, насколько хватало глаз, тянулись окопы, зияли воронки, высились кучи земли, точно свежие курганы. Тучи дыма повисли над лесами, от обугленных деревьев веяло скорбью. Вчера здесь прокатилась война. Куда ни глянь, убитые, их незакрытые глаза устремлены в небо, словно в каком-то ожидании. Это наши товарищи, наши товарищи. Над ними уже бьется вранье. Вдалеке грохочет орудие. Где-то высоко гудят самолеты. Нас ведут обочины дороги. Навстречу к нам с грохотом несутся немецкие машины и танки с солдатами. Они мчатся на фронт. Проезжая мимо нас, солдаты в нас кидают окурки, арбузные корки и самодовольно гогочут. Русские! Капут! Капут! Самолет, проносящийся над самой колонной, просматривает ее с головы до хвоста. Боец, идущий рядом со мной, говорит: «Вольно тебе над нами разгуливать. Ты ступай вон туда. Не подпали ли тебе там крылышки?» Эх, нет, брат, тогда бы он так не хорохорился. Видать, еще сильны они. Отзывается другой. Разговор обрывается. Да и к чему сейчас эти разговоры? Кайгырма, дос, яшьлеүләбезди. Biz olmadık satıp gümürünü. Özü beşe yaşa. Özü beşe. Biz şikliyimiz anıp tuğulunu. 100 gümürün olsa, sen varsın da şuşu yola bilmez idin mi? Пусть твоя разорвет рука, а не сможет, так смерть предстанет, ведь она здесь всегда близка. Положили тебя в мешок, завязали под злой смешок, ставят в очередь твое тело, чтоб смолоть его в порошок. Мелет мельница жизнь людей, громоздятся мешки костей.
Жернова ее из железа. С каждым днем она все лютей. Мельник злится. От крови пьян. Не мука, кровь течет из ран. Жадно пьет ее клоп проклятый, бесноватый, слепой тиран. Пусть умолкнет мельницы рев, пусть не вертит сила ветров крылья черные. Пусть не вертит, дорогая родине, кровь. Развяжите горы мешков, развалите дом богов, развалите мельницу пыток остриями гневных штыков.
Проклятия рвутся из души моей. Напрасно мать растила ты меня. Напрасно изливала святочей. Отчизна, безутешным сиротою, я умираю тут, в краю чужом. Пусть горьких слез моих бежит к тебе поток. Пусть кровь моя стардеет, как цветок. Жырларым сышытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Siz үлсәгез, мин дә онтылырмын. Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклы кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем. Җырым белән җиңдем дошманны. Алдамас мине түбән ләззәт. Вак тормышның чуар пәрдәсе. Шигъремдәге чынлык, ут һәм сөю. Яшәүнең бөтен мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр. Шигъремдәге изге антыма бар җырны илгә багышладым. Гомеремне дә бирәм халкыма. Җырлап беттем данлы көрәш кырын. Җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палаш балтасына. Башны тоткан килеш языла. Җирләтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Сугыш афаты, тылда калган карт кырынды да, хатын кызлар һәм балаларды да шиклетеп узмый. Бу караңгы 1418 көндә җир йөзеннән күпме шәһәр, бистә, авыл юкка чыгарыла.
ятып сура. Туктап, қарап тұра. Үксіп қуанған күзлерім. Балаш үзің ашаркін батышқа. Үстірәлі батып күймесін. Қуан аттан, еділі бұлып. Ана қаны, бала күз еші. А сам палач при зареве пожара, губя живое на своем пути, спешит на запад, чтоб спастись от кары, хотя ему, конечно, не уйти. Малыш, озябший, полугодовалый, прижался к ней, чтоб грудь ее достать. То плачет он надрывно и устало, то смотрит с удивлением на мать. Сарвар украдкой вышла из подвала, поблизости услышав детский крик, к крыльцу своих соседей подбежала и замерла от ужаса на миг. Ребенка подняла. Не плачь, мой милый, не плачь, тебя я унесу в наш дом. Она его согрела и умыла, и теплым напоила молоком. Сарвар ласкала малыша впервые в ней заговорила мать. А он к ней руки протянул к ней и начал слово «мама» лепетать. Сарвареле, борын чидіде, тұрмыш ана яңа башладан. Уйылмая, она назы білен, она бәхеті білен шотлана. Сіз көрерсіз, шондай матур итеп, ул баланы қарар, үстіріп, тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем оча минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда, рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга. Иртәнге таңнан уянды ромашкалар. Елмайып, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте өсләренә, хуш саф чукларын. Чәчкәләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Кинәт шунда җәй бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел, моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле. Кып-кызыл ромашкалар бардак, айырылмый бер-береннән. Ничек болай берүзеп, ул кызылдан киенгән? Әйттеләр. Look, our flower friend is sad. She isn't white. Your dress is red. Where's likeness to peace? What has happened? Tell us, please. We are white, and you are red. It is strange, the daisy said. Әйтті кызыл ромашка. Төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул берүзе сугышты. Уны
başı şigerilmedi. Diktonda yaralandı kul başı. Onun batır alpanı döndü benim ışıklarga. Benim kızıl gülmedim büyük okşadı şılparga. Yigit gitti. Men koldum. Konum saklap şığımda. Kındı onu sığınıp. Bakın men dağ nurunda. Sizlerinden selam. Halimcan, birinci soğuşqa 42 yılının 8 oktyabrında kirdik. 3 oy soğuş kırlarında yürgeninden soň bu yılının 4 yanvarında yaralandı. Осколка boş miyine kadar Mongay siyerinde düştü. Harbiy hizmetke yaralıp da 2. dereceye düşüp kaldı. Vraçlar soğuş bitgach bütünleyge azat etmekçiler. Vaqt ötebe, bu qumli qalıp qo'rqinishi yoqmaydilar. Ömrüm boyu oku meselesi benim turmuşum gün tertibinin birinchisinde duracak. Dilegime hem umtuluşuma nindigine kirdeler kelip çıkkanda da ol şulay bulup kalır. Facialı soğuş yıllarında
Harbiy texnika yetishtiruvchi eng iri o'zaklardan birisini avladi. Harbiy texnikani sug'ishga qadar tuzilgan oborona zavodlariga tugul, turli ülke ham shaharlardan evakuasiyalanib kelgan 70'den ortiq предприятиялар yetishtirgan. Qozonning Gorbunov ismidagi zavodi bombardirovщиклар ishlab chiqarsa, Porxlar zavodi katyushalar uchun shortlatgich moddalar ishlab chiqargan. Tataristonda yetishtirilgan samolyotlar 1941 yilning jayida endi harbiy uçuşlar yasaylar. Soğuş çağında işlengen 6 samolyotning birisi Kukka putyovkani Tataristan'da olar. Respublikamiz territoriyasida 50 gospital ochiladi. Bunda 100 minglarcha yaralı soldat ham ofitserga meditsina yordami ko'rsatiladi. Shularning 200 mingi yomadan safqa bosib, qabat frontga ketadi. Zavodlarda ham qirlarda xotin-qizlar ham o'smirlar, ulusi da, kishisi da har kim botirlik ham g'oyat zo'r chidamlilik ko'rsatib, jingu kunini yaqin aytadilar. Как будто ночью кто спугнул табун шальных коней. К чему ей брызги вытекать, как искры из камней? То с места пустится в голов, закусит у дела и в пропасть бросится за скал от бешенства бела. То вдруг притихнет, широко раздвинув берега, и на закат сквозь камыши в тиши глядит река. Что за река? Что у нее за тайна в глубине? Быть может, горе или боль таит она на дне. И я сказал: прости, река, скажи мне, что с тобой? Какую тайну ты хранишь? Таишь какую боль? И отвечала мне река: я много тысяч дней жила в темнице под скалой среди глухих камней. Узнала рабство я, и тьму, и холод, и позор. И счастлива теперь, что есть и воздух, и простор. Под снегом соснули. Оживайте же, страны, народы, края! Вас враги истязали, пытали, топтали. Так вставайте ж навстречу весне бытия! Нет, подобной зимы никогда не бывало. Ни в истории мира, ни в сказке любой. Никогда так глубоко ты не промерзала. Грудь земли, окровавленный, полуживой. Там, где ветер фашистский пронесся мертвящий. Там забыли цветы и иссякли ключи. Смолкли певчие птицы, осыпались чаще. А скотья
жизнь из горящих еще хотят. По ночам лишь пожары вдали полыхали, но не пало на башню ни капли дождя. В дом фашист заходил, мертвеца выносили. Шел дорогой фашист, кровь дорогой текла. Стариков и старух палачи не щадили, и детей людоедская печь пожрала. О таком иступлении гонителей злобных, страшных сказках, в преданиях не сказано слов. И в истории мира страданий подобных человек не испытывал за 100 веков. Как бы ночь не темна была, все же светает. Как зима не мороз, но приходит весна. Эй, Европа, весна для тебя наступает. Ярко светит на наших знаменах она. Под пятою фашистскую, полуживые, к жизни страны сироты вставайте. Пора вам грядущей свободы лучи заревые. Солнце нашей земли простирает с утра. Этой солнечной, новой весны приближение. Каждый чувствует чех и поляк и француз. Вам несет долгожданное освобождение. Победитель могучий, Советский Союз! Sabır şarım, hele şundan
Urnanım türüde, yukarıda, baş iyemde tınam işimden, zurzalardan argan tavuşları, iştilatman işinden. Miya garman cilmeşitte, yıllarıma yatar tan nuru, yangırasın idi Evropa'nın ortasında, Tatar garmanı, yangırasın idi bir minutka, Evropa'da arşa sarmanlar, tüzmez durur Tatar yigitleri, suguşlarda başın salganlar. Tüzmez durur Tatar yigitleri, alarını mı tufrak kar kaplar, yerler şu garmanga alar. Germaniya hem Polşa Karpattan, kırgında kara urman şavlay. Yıllar ağır, yıllar vurmalı, şikayetleri biz yazmışı kebek. Bu Tatarının bütün mınları, azat ite, suguşa, halak bula, batırlar şat itken men yürek. Ölgenler de şu garmını savuna, ölgenlerge hatta mın kirek.
Ағылып кешәрләр, дәүрләр, ағылып заманнар үзгәрер. Баш имәс батырлар барбер, куркаклар барбер тезләнер. Әгәр дә ватанга кирәксә, халкымнан калкачак мең җәлил. Рәхмәт сезгә. Майдагына ил көнлükә булыр, галәмләрдән бәхет иңүне. Тургай җырлыйбызга җиңү җырын, дөнья белми мондый җиңүне. Майның йөзен ничек сүрәтләргә, гөл чәчәкле, димәк сикелле. Үзе җырлы, җиңү иртәсендә, тальян сызган әткәм шикелле. 1418 көн һәм төн буена зарыгып көтелгән бөек җиңү безнең һәм киләчәк буыннар өчен иң зур бәһасез бүләк. Без тыныч, бәхетле илнең бәхетле бүгенгесе һәм киләчәге. Менә шул бәхет дигән төшенчәнең бөтен булганы. Әйе, утны суны кишеп, меңнәрчә чакрымнар узып, илгә җиңү алып кайтучылар сафында сугыш һәм тыл ветераннарының лаеклы исемнәре бөек ватан сугышы тарихында алтын хәрефләр белән язылган. Шуңа да без яшь буын алар тудырган батырлык үрнәген кадерләп сакларга һәм киләчәк буыннарга тапшырырга бурычлы. Рәхмәт сезгә, ветераннар! Мәңгелек дан сезгә, мәңгелек кешеләр. Күкләребез аяз, ил көннәребез имин булсын. Киләсе җәлил укуларында очрашканга кадәр дуслар, бәхетле булыгыз. Сау булыгыз. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар,
фикер, күзәтү.